вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Замана астап бендерлары алды тора, тотыла тора. Ознакайны яңа төзелеш көтә. Урак өсте, кышны ничек чыгарбыз? Бу һәм башка темалар хакында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Җиңел акча эшләргә теләүчеләр көннән-көн арта. Әлмәтлеләрнең байлыгына чит төбәкләрдән кызыгучылар да бар. Кыргылдарлар күптәннән инде замана технологияләре белән заманча эш итәргә өйрәнде. Алса Амирова дәвам итә. Габгади телефон, әрсезлек һәм җиңел байырга теләү. Шушы эш төшенчә бергә туры килгәндә замана Остап Бендер булырга мөмкин. Ләкин бер нәрсәне онытмаска кирәк. Теләсәнди Остап өчен закон каралган. Әлмәт полиция хезмәткәрләре 40 яшьлек Ставропольдән килгән ялган брокерны Әлмәт шәһәрендә яшәүчеләргә карата мошенник гамәлләр кылган өчен тоткарлаган. Ир кеше зур табыш вәгъдә итеп, зыян күрүчеләрдән акча ала, аннары элемтәгә керүдән туктый. Шикләнелүче сүзләренә караганда, ул апрель аенда кешеләрне алдап акча эшләү ысулларын өйрәнгән. Ставрополь кешесе кәрәзе элемтә аша 2 кешене алдарга өлгерә. Беренче очракта ир Әлмәт шәһәренең әрмән диаспорасы рәисенә шалтыратып, үзен чечен диаспорасы рәисе дип таныштырган. Авиабилет алу өчен 27800 сум кирәк дип акча сораган. Диаспора вәкилләре аңа ышанып 17800 сум күчергәннәр. Акча алгач, шикләнелүче кеше элемтәгә чыгудан туктый. Икенче очракта шул ук ир алдау юлы белән шәһәрдә яшәүче 60 яшьлек кешенең акчасын үзләштергән. Ул югары табыш вәгъдә иткән, аннары шулай ук югалган. Зыян суммасы 10 000 сум тәшкил иткән. Иң кызыгы, тоткарланучы бу акчаларның яртысын алданучы ир-ат үзе теләп өстәп күчерде ди. Апрель аенда мин Яндекс браузерга кердем. Анда ничек дип җиңел акча эшләргә мөмкин дип яздым. Шунда мин гел белмәгән кешенең телефон номерын буенча аңа шалтыраттым. Үземне Игорь дип таныштырдым. Аннары инвестициялар турында сөйләдем. Ул миңа башта 5000, аннары мин сорамадым, үзе тагын 5000 күчерде. Аңлашылганча, оператив эзләү чаралары барышында шикләнелүче Ставропольле кулга алынган. Ул электә хөкем ителгән булган инде. Әлмәт полиция бүлегендә ул тану күрсәтмәләре биргән. Яшәү урыны буенча тентү вакытында хокук сакчылары җинаять эшен тикшерү өчен әһәмиятле предметларны һәм документларны табып ала. Аларга нигезләнеп, полиция хезмәткәрләренең җинаятьче Әлмәт шәһәрендә генә түгел, Россия Федерациясенең башка төбәкләрендә яшәүчеләргә шундый хокукка каршы гамәлләр кылуга катнашы булырга мөмкин ди. Әлеге факт буенча Россия Федерациясенең Җинаять кодексының 159 статьясындагы 2нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылды. Җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Алсу Амирова, яңалыклар вакытлы Әлмәт телекомпаниясе. 29 июль көнне Әлмәттә тоннель операциясе узачак. Бу хакта Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге хәбәр итә. Операция җәяүлеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуларын ачыклауга юнәлдерелгән. Ознакай районда Татнефть компаниясының матди ярдәме белән күп программалар тормышка ашырыла. Район җитәкчелеге төзекләндерү эшләренең барышын, сыйфатын тикшерү максатыннан күчмә киңәшмә уздырды. Бу хакта тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Сөембикә урамы Ознакай районы халкы һәм кунакларның ял итүе өчен иң матур, иң күңелле урамнарның берсе. Һәм инде әлеге урамда быел федераль программа нигезендә төзекләндерү эшләре бара. Әлеге эшләрнең барышы сыйфатын тикшерү нигезеннән район башлыгы оешма җитәкчеләре белән бергә күчмә киңәшмә уздырды. Киңәшмәдә катнашучылар иң элек шәһәрне төзекләндерү һәм яшелләндерү ширкәте алып барган Мәнәүз авылыннан Сабантуй җирлегенә кадәр түшәлгән юлны карадылар. Әлеге ширкәт тәңгәл рәвештә яңа юл бистәсендәге Гөлбакча, Балкыш, Ялкын, Юлдаш урамнарында һәм авылларда да берничә чакрымга җиткән юл түшәгәннәр. Алга таба җитәкчеләр Простор төзелеш җәмгыяте алып барган Татарстан мәйданындагы ремонт төзү эшләрен карадылар. Бу уңайдан район башлыгы шәһәр үзәген һәм тирә-якны яңартуда катнашучыларга эшне сыйфатлы итеп һәм тиз арада башкарырга күрсәтмә һәм киңәшләрен бирде. Әлеге төзелеш эшләре федераль һәм республика программалары һәм Татнефть гамәви җәмгыяте ярдәме белән башкарыла. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә тулы көченә урып җыю эшләре. 10 көн элек уракка төшкән авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре булай да аз булган уңышны җыеп алырга ашыга. Икмәк запасы быел үзебезне тәэмин итәргә җитәрме? Бу хакта Рәдифә Нугманова белеште. Менә бу районда да беренче җәчкән кыр, как раз шуна басып торабыз, арпа басу. Инде матур гына иттереп урожайларны чәчеп, удобрениялар кертеп, 150 килограмм удобрение кертеп алырбыз дип уйлаган. Бу кибүләр, засухлар белән инде урожай бөтенләй дә юк дип әйтергә була. Менә 10 центнер чыгып бара.
бойында гомер булмаган урожай, мондай урожайны без алганыбыз да булмады бер качанда. Безнең 40-50 центнердан аз булганы юк иде. Арпадан тем более 57 центнер алдык былтыр. Быел 10 центнер белән барабыз. Даже жаткыга эләкми. Узган елгы белән чагыштырганда 5 тапкырга кимрәк булган уңыш тез астына сукты ди хужат хуҗалыгы җитәкчесе Җәлил Сафиуллин. 1200 баш мөгезләре терлеккә корылды дип һава ашатып булмый. Баштан саклап калырга кирәк. Идлеккә дигән пычак астына озатсак та сөтле бикәләрне кыш чыгарасы иде. Ди җитәкче. Шуңа да бүген хуҗалык хезмәтчәннәре тир түгеп булган уңышны җыю үстендә эшли. 2010 елда булган корылык икмәкнең кадерен белергә өйрәтте. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре бүген дә ашлыкны амбарларга ашыгырга озаткан кебек үк саламны бөртегенә кадәр җыеп тюкларга салып тизрәк ышыкка алып кую ягын карый. 2010 елгы корылык аграрийларны даими азык запасы булдырырга өйрәтте. Зур булмаган азык запасы әлмәт хуҗалыкларында да бар ди. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәрит Шәрәфиев. Бүген хуҗалыкларда узган сезоннан 38,6 мең тонна азык калды. Бу бер шартлы терлеккә уртача 11,6 центнер тәшкил итә. Азыкка ихтыяҗ 61 мең тонна. Проблемасыз кышлау өчен һәр шартлы терлеккә 24 центнер тупас һәм сусыл азык, шулай ук 10 центнер бөртекле фураж әзерләргә кирәк ди белгечләр. Бөртекле культураларга килгәндә басуларда бүген барлыгы 100-дән артык комбайн эшли, темплар яхшы. Көн саен 2000 гектарга якын бөртекле культуралар җыялар ди Фәрис Мисхатович. Уртача уңыш гектарыннан 10-12 центнер тәшкил итә. Быел бөртекле культуралар 44 мең гектарда чәчелгән, шуның 17 мең гектары көзге культуралар. Рәдифә Нугмадова, Алия Бәйрәмалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Токиода җәйге Олимпия уеннары бара. Россия чемпионнары нинди күрсәткечләр белән куандыра? Бөгелмәдә 4 аяклы дуслар ярыша. Луч телекомпаниясе оешканга 30 ел бәйрәм көнне тамашачыларны никтә. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Бөгелмәдә бөтен Россия этләр күргәзмәсе булып узды. Мәйданда 4 аяклы хайваннар да, аларның хуҗалары да һәм матур этләрне күрергә килүчеләр дә күп иде. Мәскәүдән килгән квалификацияле белгечләр 120 эткә бәя бирде. Тулырак Бөгелмәдән махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Этләр күргәзмәсе Татарстан, Башкортстан республикаларыннан һәм Мәскәү шәһәреннән килгән эт яратучылар белән тулган. Биредә 4 аяклыларның тышкы төрен билгелиләр. Нәселле этләр арасында шпицлар да, овчаркалар да, алабайлар да бар. Төркемнәрен санап бетерлек түгел. Бөгелмәдә нәселле этләр тотучылар шактый. Этләр бигрәк тә күп. Чөнки кайбер гаиләләрдә алар 3-4, хәтта 30-га якын эт тотучылар да бар. Соловьевлар гаиләсе шуларның берсе. Аларның гаиләсендә 4 тукымнан булган 20, аларның гаиләсендә 4 тукымнан булган 29 эт яши. Бу шпицлар, алабай, тау этләре һәм алман овчаркалары. Бу этләргә булган мәхәббәт инде. Мин аларның барысын да яратам. Һәрберсен үзенчә эт асрарга теләк кенә булсын. Все любимые. Эт кешенең дусты. Берәүләр өчен ул мәхәббәт чыганагы, икенчеләр өчен якын дус, өченчеләр өчен тынычлык һәм рухны күтәрү мөмкинлеге. Мария Ибрахимова күргәзмәдә беренче тапкыр катнаша, әмма соңгысы түгел ди ул. Наш тибетский мастиф. Бездә Тибет мастифы, Шериф исемле, аңа 6 ай ярым. Озакламый Леногорскига шулай ук күргәзмәгә барачакбыз. Үзебезне күрсәтергә җыенабыз. Смотреть. Елена Исмагыйлова 2 ротвейлер тәрбияли. Кичкенәдән үк ул аларны кинолог янына йөртә, төрле күнегүләр өйрәтә. Эт тәрбияләү гаиләгә миңа шатлык алып килә ди ул. 6 яшьлек Чарли инде барысын да белә. Ул миңа чын-чынлап хезмәт итә. Бу эшен ярата. Менә Карина әле өйрәнә генә. Ниләр белгәнен хәзер күрсәтербез. Карина. Вперед. Карина. Рядом. Карина. Рядом. Рядом сиди. Красиво. Бежать. Встали. Жюри һәр эткә тукымына, яше һәм комплектына карап бәя бирде. Алар 4 аяклыларның тышкы кыяфәтенә, тән төзелешенә, хайваннарның хәрәкәтенә игътибар иттеләр. Выставки вообще для того, чтобы собачки получали оценки. Бигрәк тә этнең экстерьерын билгеләү өчен. Шул рәвешле аларны сатуга әзерлибез, нәсел тукымын үрчетәбез. Также эта оценка нужна для того, чтобы дальнейшее было потомство у собак. Җиңүчеләр якын көннәрдә күрше шәһәрләрдә Бөгелмә данын яклаячак. 8 августта күргәзмә Леногорск шәһәрендә, 14 августта Әлмәт шәһәрендә узачак. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе, Яңалыклар вакыты.
29 июльдә мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарның хукукларын саклау мәсьәләләре буенча кайнар линия узачак. Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты Россия Федерациясе җәзаларны үтәү федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе, Татарстан Республикасы иҗтимагый күзәтчелек комиссиясе, Татарстан Республикасы прокуратурасы вәкилләре тулы мәгълүмат хукукы консультацияларга, бәхәсле хәлләрне аңлатырга ярдәм итәчәк. Кайнар линияның телефонын сез экраннарда күрә аласыз. 843-236-0071. Шулай ук сорауларны WhatsApp номеры буенча җибәрергә була. 8-939-345-37-50. Консультация иртәнге 9 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр булачак. 6 августта 10 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил һәм кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Татарстан Республикасы буенча җитәкчесе, Татарстан Республикасы буенча баш дәүләт санитар табибы гражданнарны бергәләп кабул итә. Гражданнарны кабул итү Казан шәһәре Карл Маркс урамы 61 йорт адресы буенча узачак. Шулай ук республиканың муниципаль районнарында яшәүчеләр өчен Skype программасы аша республиканың муниципаль берәмлекләрендә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчеләрен кабул итүгә турыдан-туры тоташтыру юлы белән үз сорауларын бирү мөмкинлеге булачак. Сәрия Сабурская һәм Марина Потяшныйга мөрәҗәгать итәргә теләүчеләргә алдан экраннарыгызда күргән телефон номеры буенча язылырга һәм билгеләнгән вакытта Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесе кабул итү бүлмәсенә яисә вәкаләтле вәкил аппаратына килергә кирәк. 8-843-236-41-80. Быел Луч телекомпаниясына 30 яшь. Кадерле тамашачылар, без сезне туган көнебезне безнең белән бергә үткәрергә чакырабыз. Җомга 30 июль көне барлык социаль шелтәрләр аша Луч телекомпаниясының 30 еллыгына багышланган туры эфирны карый аласыз. Безнең каналда иртәнге 6-дан кичке 10-га кадәр көне буе үзебезнең Луч телекомпаниясының командасы турында сөйләшәбез. Сезне тапшыруларның бәйрәм чыгарылышлары көтә. Туган көн уңаеннан игълан ителгән конкурсларга да нәтиҗә ясалачак. Твоя лучшая тридцатка челленджи җиңүчеләре билгеләнеп, иң яхшыларына истәлекле бүләкләр тапшырачак. Шулай ук Золотой голос Альметьевска, Әлмәтнең алтын тавышы проектының финалы ахырына якынлаша. Җиңүчеләр исемен иртәгә 30 июль көнне Әлмәтнең алтын тавышы программасының 5-нче чыгарылышында белә алачаксыз. 30 июль көнен безнең белән үткәрегез. Бу көннәрдә Япония баш каласы Токиода 32-нче җәйге Олимпия уеннары уза. 206 илдән 12500 спортчы 42 спорт түрендә чыгыш ясый. 339 комплект медаль уйнатылачак. Токиода баручы Олимпиада Россия Олимпия комитеты байрагы астында чыгыш ясаучы Россия җыелма командасы уеннарның медаль зачетында 4-нче урында бара. Олимпиаданың 3-нче көнендә 3 алтын, көмеш һәм бронза медаль алып, Россия рейтингта 4-нче урынга күтәрелде. Россия спортчылары допинг janjалы аркасында Токиода узучы Олимпия уеннарында флагсыз һәм гимнсыз Россия Олимпия комитеты җыелма командасы составында чыгыш ясый. Олимпиада ачылганнан соң 5 көн эчендә безнең спортчылар 19 медаль яулады. Бу шик түгел дип белгечләр. Россия спортчылары Олимпия спортының күп кенә төрләрендә ныклык һәм профессионаллык белән аерылып тора. Безнең алтын спортчылар кылыч остасы София Позднякова, гимнастлар Артур Далалаян, Никита Нагорный, Давид Белявский һәм Денис Аблязин, тхэквондочы Максим Храмцов, пневматик пистолеттан 10 метрдан ату буенча Виталина Бацарашкина, 100 метр аркада йөзү 25 ел эчендә беренче алтын Евгений Рылов, команда ярышлары нәтиҗәләре буенча гимнастлар Лилия Ахаимова, Виктория Листунова, Ангелина Мельник һәм Владислава Уразова, тхэквондочы Владислав Ларин. Россия Олимпия комитеты җыелма командасына көмеш медаль китерүчеләр кылыччы София Великая, тхэквондочы Татьяна Минина, рапирочы Инна Дереглазова, хатын-кызлар арасында җәядән ату буенча команда турнирында Ксения Перова, Елена Осипова, Светлана Гамбоева һәм пневматик винтовкадан 10 метр ераклыктан ату буенча Анастасия Галашина, йөзүче Климент Колесников, пневматик пистолеттан 10 метрдан ату буенча катнаш ярышларда Виталина Бацарашкин һәм Артем Черноусов. Әмнә 10 метрлы каланчадан синхрон сикерү буенча ярышларда Александр Бондарь һәм Виктор Минибаев, рапирочы Лариса Коробейникова, тхэквондочы Михаил Артамонов, пневматик винтовкадан 10 метрдан ату буенча катнаш ярышларда Сергей Каменский
Косецкий һәм Юлия Каримова бронза медаль иясе булды. Казан бадминтончысы Евгения Косецкая Олимпиаданы уңышлы башлап җибәрде. 27 июльдә хатын-кызлар арасында ялгыз турнирның беренче раунды матчында ул Германиядән Ивон Лины 2-0 исәбе белән җиңде. 28 июль көнне иратлар эстафетасында Россия йөзүчеләре лаеклы икенче урынны яуладылар. Алар арасында якташыбыз Бөгелмәле Александр Красных та бар. Бу безнең ил җыелмасы өчен 19-нчы медаль дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Берничә көнлек Казанда адаптив тэквондо буенча 2021 елның Европа чемпионаты тәмамланды. Ярышларда 27 ил һәм 580 спортчы катнашты. Татарстан Республикасы командасы составына Әлмәт районының 13 спортчысы керде. Безнең спортчылар яхшы нәтиҗәләр күрсәтте һәм 5 бронза, 7 көмеш һәм 9 алтын медаль алып кайттылар. 25 июльдә Түбән Тагилда Малахит шкатулка чаңгы ярышлары узды. Түбән Тагилда узган ярышларда 15-17 яшьлек үсмерләр катнашты. Ярышларның җиңүчесе булып яшьлек спорт мәктәбендә тәрбияләнүче Хлопцев Михаил танылды. Шәһәр пляжында 29 июльдән 1 августка кадәр триатлон буенча Россия беренчелеге ярышлары узачак. Анда Россиянең 28 төбәгеннән 300-гә якын спортчы катнашыр дип көтелә. 13-17 яшьлек егетләр һәм кызлар арасында Россия беренчелеге 2021 елга Европа беренчелегенә сайлап алу булып тора. Ул 2-4 октябрьдә Төркиядә узачак. Ярышларга бәйле рәвештә 2 көн дәвамында Шевченко урамы буенча хәрәкәт вакытлыча ябылачак. 31 июльдә һәм 1 августта Шевченко урамы буенча Төзүчеләр проспекты белән киселештән башлап Базовый урамыннан киселешкә кадәр транспорт хәрәкәте ябыла. Юллар киселеше ачык булачак. Июль шимбә 31 июль көнне 6 сәгатьтән 17 сәгать 30 минутка кадәр, якшәмбе 1 август көнне иртәнге 6 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр ябылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.